Әссәламү алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ, хөрмәтле җәмәгать. Киләчәк бәйрәмнәр мөбарәк булсын, Раббыбыз субханаһу ва тааля бәрәкәт уңышлар насыйп итсен. Алланың рәхмәте белән Алла бирсә, 20 июль көн Курбан бәйрәм. Алланың рәхмәте белән бәйрәм өч көн бара һәм һәрберебезгә шушы бәйрәмнәрдә күбрәк итеп изгелекләр кылырга насыйп итсен. Әлбәттә, егермесе иртән сәгать дүртләрдә мәчетләрдә гает намазы укылачак. Ләкин әле чир бетмәгән, әле шул мәчеткә килгәндә, мәчеткә ирләр килә. Ирләр мәчеткә килгәндә юынып, иң матур күлмәкләрен киеп, мәчеткә барганда тәкбир әйтеп, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ, валлаһу акбар, Аллаһу акбар, Валиллаһил хәмд дип гаеткә барабыз. Иң хәерле гаеткә җәяү бару. Әгәр дә бер юл белән киләсез икән, икенче юл белән кайту хәерлерәк. Шуңа күрә шатланып, иншалла, гаит намазына әзерләнегез. Нәрсәләрен киям дип хатыныгыз белән сөйләшегез. Хатыныгыз шуларны үтәк, үтекләп, юып, сезгә иншалла иң матур күлмәкләрне, киемнәрне кидерсен. Аллаһ Тәгалә кабул кылсын. Шунда ук маскаларны, намазлыкларны онытмагыз, чөнки мәчетләргә саналган кеше генә керәчәк, калганнары урамда булыр. Иртәнге дүрт әле салкынча, шуңа күрә идәндә, брусчаткада, үләндә без сезне белән бергә гаит намазларын укырбыз. Иншаллаһ, һәрберегезне мәчетләрдә көтәбез. Кайсы мәчет сезгә якынрак, анда килегез. Без гаилә мәчетенең мәхәлләсе, гаилә мәчетенең имам-хатыйбы сезне үзебезгә әлбәттә чакырабыз. Шунда ук бик күп сораулар килә, шушы курбан нәрсә ул, каян ул, нәрсәне аңлата ул? Һәм җәмәгать курбан бик фазыйләтле, бик дәрәҗәле, чөнки аны гарәп теленнән тәрҗемә итсәк, карәбә дигән фигыльдән ул гарәп сүзе алынган, ул якынлашу дигән сүз. Ягъни без шушы изге гамәл белән курбан чалып, без Раббыбыз Аллага иншалла якынрак булабыз. Анын рәхмәтенә, анын мәрхәмәтенә, анын бәрәкәтенә якынрак киләбез. Әлбәттә, Кудси хәдисендә Расулыбыз саллаллаһу алейһи әйткән, Раббыбыз Алла әйтә ди, Аллага шушы мае да, шушы тиресе дә, шушы ите дә, сөякләре дә кирәкми. Аллаһ Тәгаләгә безнең гамәлебез кирәк. Ягъни җәмәгать иң беренче йөрәктән. Әлбәттә, төрлечә булгалый, без шушы гаеткә, бәйрәмгә әзерләнгәндә, менә хәзер ит булыр дип, сарык чалырбыз, сыер чалырбыз дип, әгәр дә ниятебез ит икән, ул корбан булмый, ул ит кенә була. Корбан ул ит түгел, җәмәгать. Чөнки әйе, без аны күзебез белән итен күрәбез, ләкин ниятебездә изге гамәл, шушы изге ният белән без Раббыбыз Аллага якынлашабыз. Шуны онытмыйк, җәмәгать. Шунда ук кемнәрне чалырга, нәрсәләрен чалырга ярый? Расулыбыз саллаллаһу алейһи һәм Аллаһ Тәгалә Коръән китабында ул сарык, ул сыер, ул дөя ди. Әгәр дә сарык булса, ул бер яшьлек, бер еллык булырга тиеш. Әгәр дә ул зур, таза икән, 6 айлык та ярый. Бәләкәйләрне әле үсмәгән, ул корбанлыктан бармый, җәмәгать, шуңа күрә сакланыгыз. Әгәр дә ул сыер, үгез икән, 2 яшьлек булырга тиеш. Әгәр дә дөя икән, 5 яшьлек һәм анардан күбрәк булырга тиешләр. Шуны онытмыйк. Һәм җәмәгать, бу корбан без Аллаһ ризалыгы өчен итәбез. Шуңа күрә ул сәламәт, бөтен яктан сәламәт булырга тиеш. Аксак, сукыр, башка нәрсә булса, ул корбан корбанлыктан бармый. Шуңа күрә без сакланыйк, җәмәгател мөслимин. Һәм Раббыбыз субханаху ва тааля безгә чын корбан, изге ният итеп чалырга насыйп кылсын иде. Әлбәттә, җәмәгать ул менә сәламәт ва төрле-төрле зыяннар булмасын нәрсәне аңлата? Нәрсәне аңлата? Ул күзе күрергә тиеш, аяклары сәламәт булырга тиеш. Мәсәлән, хәзерге көтүдә теге әзрәк колагын кисәләр, буталмасын өчен. Менә әзрәк колагы киселгән булса ярыймы, юкмы? Әлбәттә, ярый, ул зыян итеп килми. Ә ул койрык әзрәк киселгән, ә ул пештергән, алар ярый. Алар ярый җәмәгател мөслимин, шуңа күрә борчылмагыз. Кемдер әйтә, хәзрәт, менә корбанлыкка әзерләдек, әзрәк төшкән, абынган, хәзер аксап йөри, нишлик? Башка сарыкка алыштырсагыз хәерлерәк. Әгәр дә аксы икән, әгәр дә күзе күрми икән, әгәр дә берәр чир бар икән, башка сарыкка алыштырыгыз, башка сарыкны чалыгыз һәм Аллаһ Тәгалә иншалла мөмкинлекләр бирсен чалырга. Мөмкинлекләр бирсен чалырга. Әлбәттә, кеше шикләнә. Менә мин чалырга тиешме, юкмы? Шуңа күрә Аллаһу субханаху ва тааля безгә динебезне камил рәвештә биргән. Менә динебез 1500 ел элек ничек пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә Аллаһу тааля аны тапшырган, нәкъ шул ук хәзер вакытта да ул нәкъ шулай ук камил рәвештә. Әллә нинди прогресслар барса да, нәрсә дә, ул безгә ярдәм итә генә. Ә динебез нәкъ шул ук. Динебез нәкъ шул ук, шуңа күрә Расулыбыз вакытында э, теге доллар, рубль шундый э, акча юк иде. Расулыбыз саллаллаху һәр вакыт көмеш һәм алтын белән сөйләшә иде. Һәм дин шулай килә. Чөнки ул вечный валюта дип әйтик, әмма һәр вакыт аның бәясе бар. Һәр вакыт аның бәясе бар. Шуңа күрә әгәр дә, мәсәлән, безнең гаиләбез, бездә торырга урын бар, Ашарга ризык бар җитәрлек, киенергә киемнәр дә бар һәм әзрәк НЗ итеп безнең акчаларыбыз э, җыелган икән. Һәм шушы Диния нәзарәтебезгә олы рәхмәтләр, чөнки алар шушы көмеш, алтын күләмен һәрвакыт акчага күчерәләр. Әгәр дә 36 мең сум безнең э, карточкадамы, банкадамы, кесәдәме, каядыр ята икән, ул вакытта безнең гаилә корбан чалырга тиеш. Корбан чалырга тиеш җәмәгател мөслимин. Хәзрәт, ә мәсәлән, мин үзем бизнесмен, минем бизнесым бара. Хатыным да бизнесмен. Без ничек бер сарыкны чалырга тиешме? Әгәр дә сездә дә үз эшегез бар икән, сездә дә ул акча җыелган икән, сез чалырга тиеш. Әгәр дә хатыныгызда да җыелган икән, хатын да чалырга тиеш. Хәзрәт, әгәр дә безнең торырга урын юк, мәсәлән, съемный, ипотека, башка нәрсәләр, ул вакытта җәмәгать сезнең ихтыярыгызда. Ягъни Аллаһ Тәгалә сезгә мәҗбүр итми. Чалсагыз, савабы, чалмасагыз, гөнаһы юк. Гөнаһы юк. Шуңа күрә җәмәгать, менә төп Аллаһ Тәгалә рәхимле, шәфкатьле, Аллаһ Тәгалә һәр нәрсәне белүче. Шуңа күрә әгәр дә торырга бар, ашарга бар, бөтенесе җитәрлек һәм НЗ итеп акча җыелган, 36 мең ау күбрәк, Ул вакытта мин, әү минем гаилә чалырга тиеш. Чалырга тиеш, җәмәгать, шуны онытмагыз. Әгәр дә без олы малны чалабыз икән, мәсәлән, сыерны, үгезне, ул җиде кешеннән чалына. Җиде кеше шушы олы малда. Сарык ул бер гаиләдән, ул бер кешедән чалына. Хәзрәт, менә ишеткән идек, менә мәсәлән, әниебез вафат, аның исеменнән чалсак буламы? Әйе, әлбәттә. Була, җәмәгать, әлбәттә, ул зур бүләк алар өчен. Чөнки алар безнең догага, безнең изге гамәлләргә мохтаҗ, алар көтәләр. Һәм әгәр дә, иншалла, без алар исеменнән корбан чалсак, ул вакытта аларның җәннәттә дәрәҗәләре үсә. Карагыз, җәмәгать, менә шушы сарыкның күпме йоны бар, шу хәтле хата гөнаһларыбызны Аллаһ Тәгалә гафу итә. Әниебез өчен чалабыз икән, аныкын. Шу хәтле әҗер савапларын бирә, шу хәтле дәрәҗәләрен күтәрә. Шуңа күрә, җәмәгать, арвахларны да онытмагыз. Хәзрәт, әгәр дә минем акчам бар, торырга урын бар, мин әни, вафат булган әни өчен чалыйммы, үзем өчен чалыйммы? Ул вакытта, җәмәгать, сез әгәр дә бөтенесе сездә җитәрлек, сезгә үз гаилә исеменнән чалу иң беренчедән тиешле. Чалмасагыз гөнаһ. Аннары ихтыярыгыз, әгәр дә аннары тагын чалырга телисез икән, аннары әниегез исеменнән. Әлбәттә, бар шундый байлар, кемнәр бер көтү итеп чала алалар. Ләкин алар нишләптер шулай итми. Әлбәттә, без беләбез, менә Татарстаныбызда да, Казаныбызда да шундый байлар, кемнәр шундый күп итеп чалалар, мескен ятимнәргә тараталар. Аллаһ разый булсын. Һәрберебезгә күп итеп чалырга насыйп кылсын. Мәсәлән, безнең әбиләребездән, э, шушы әбиләребездән мисал алыйк. Кайчан алар тиенләп, тиенләп, тиенләп җыялар. Тиенләп җыеп чалалар. Ә без эшли торган җегетләр, кызлар, бездә мөмкинлек юк икән. Җәмәгать оят булсын, чөнки гаит ул бер тапкыр елына, бер тапкыр чалыйк. Хәзрәт, мин әле сәфәрдә 24-е, 25-е генә кайтам, анда чалсам ярыймы? Корбанны 3 көн чалырга була, җәмәгать. 20-се, 21-е һәм 22-се. Все, калганнары чалынмый. Калган вакытта гади ит кенә була. Менә корбан өч көн. Шуңа күрә өч көндә без аны чалып бетерергә тиешбез. Һәм Аллаһ Тәгалә иншалла һәрберебезгә мөмкинлек бирсен, корбанны чалырга юлларын ачсын. Без гаилә мәчете, бездән әгәр дә ярдәм кирәк икән, без аны оештырабыз. Рәхим итеп сез заказларын бирә аласыз. Без дә сезнең исеменнән корбаннарын чалабыз. Телисез икән, алып китәсез. Телисез икән, монда калдырасыз. Без мохтаҗларга аны бирәбез, ашатабыз.